بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ramazan ayının 2 güne yakın kaldı. Bu bizim hazır finishine primay bara. Kabir hazırat etmişti. Ramazan ayında başına çempionat mira deyip indi. Çempionat mira tege boks boyunca da tugul, anda futbol boyunca da tugul, izgilik boyunca. То есть, mana shu Ramazan oyida shu hadda ko'p izgilik savobning orta, izgilikning. Что biz uni ko'zdan keltira olmaymiz. Mana boshqa darslarda aytdik endi, ne uchun kishi tege bu kunda savobga ortiq umtilmay, maddiy yoqqa, material yoqqa qo'taraq umtila. Chunki maddiy yoqdan tege aqsha bo'lami, yoki masalan bino bo'lami, u ko'rinadi. Hazrat etmişti mesela bina solasın iken fundamenti kurene, stinası kurene, tübesi kurene, kurenen soyun kurek tege şişi kile. Eli mesela şka kiresin anda akşam tüyler bitine 40 bin 50 bin, anda kimler izdeline, kubraşlagan soyun kubraş şişi kile. Soğuk görünmey, soğuk görünmey. Soğuknu kim kubraşlı, kimnin imanı güçlü. То есть bu bütünüsü koyta tege kişinin imanına, kişinin tege şanuna, Allah Teala'nın şanuna indi. Buna gel hadis getirem, tamam bir hadis getirem, şunu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem meyitne iş nese zata. İkisi kiri koyta, birisi onu ben birge kita deyip indi. Anı simyası zata, anı malı zata, anı amelleri zata. Simyası kiri koyta, malı kiri koyta, onu ben birge kabirge nese kita, soğuklar kita. Именно уже в кабирге киргеш, анда уже вайдит o'zgaradi. Buni aytamiz, qabr bizning hali ko'kdan tug'ilgan bir kishining kundek kishagini u 2 metr, 1 metrga deb aytamiz endi buni. Ya'ni bizning propiska qachondir o'zgaracak inshaalloh. Biz yurt solabız anda 20 metr, kvadratный metr bo'lami, 80 kimdir, может 200 kimdir kadar. Manda 2 metr kvadratный metr gana indi. Kelib chiqar. Ну, ziratda indi. И именно bir hazrat aytmıştı, shushiga qarab natija yasara kerak. Vывод. Nesa biz shunda azarladik degan indi. Bizning shunda, то есть bizning bu konечное shunda bitashak indi. Shunda kiramiz biz inshaalloh. Anda kireshek bizning nesa kire? Aytdik endi amallar. Amallar. Yana bu Ramazon oyida zo'r fursat berilgan bizga ko'p etib izgilik qilishga. Bunda o'sal shaytonlarni belab qo'yalar. Qur'on o'qirga yengil, namoz o'qirga yengilmi? Biz 28 rakat hozir o'qiymiz. Biz shu 3 vitr o'qiymiz. Biz şu 2 sünnet okuyoruz, biz şu 4 farz okuyoruz. Neçe kelip şey var bizim? Da biz tege количество ortadan okumayız. Gerek bunda качество. Качество namazın içinde bulgan imенно işteki Allah bilen söyleşu, elindeki kuru. Bizning imенно Ramazan oyida ko'proq izgilik qilib, birinchi namoz o'qib, erta Allah bilen elindeki kirge. Tege til bilan tugul, ko'ngil bilan da. Именно bu Ramazan oyida 30 gün boyu biz taravihlar okuduk. Biz получается Allah bilen ko'p etib ilimga kirdik. Bulay qaraganda fiziki yoqdan endi. İştelikning bizni nechik mekanikasini ona bilib bo'lmay, ona Allohni biladi. Biz namozga bosamiz, har bir kishining masalan bir namoz endi. Rukuqda qilamiz, sajdada qilamiz. Ona ishteligi har bir kishining parazning Xo'shuq deb atlaydi bu. Muhammad Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdi, kimning namozning deyi yortig'ini yozalar deyi. Kimdan bir 5dan bir ilishi, kimdan 10dan bir ilishi, 1/10 часть. Tege namozdagi bo'lgan sening сосредоточенияңga qarab ини. Ko'pmi sen Alloh bilan сөйләшәсең ko'ngil bilan. Til bilan gina түгел, ko'ngil bilan da. Ko'pmi sen Alloh bilan ilimga kira olasan.
Монда Мухаммад пәйгамбер саллаллаху алейхи әйтте, специально куелган шайтан бар ди, аны исеме Ханзаб. Ул шайтан намаздан безнең урлый. Ничек урлый? Ул приходит теге мысль белән инде. Намазга бастык, монда начинается атака шайтанның. Сразу моментом безнең уйлар, фикерләр килә башлый. Әле кайда теге, может, бер 20-30 ел уnuткан бер уйда монда кергән может шайтан китерә аны. Безнең намазда ләззәт югала. То есть ләззәт теге вкус намаза постепенно югала башлый. Но моны булдырыр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Без аны целый дәрес үтте Рамазан ае буенча, менә таравих арасында ничек хушуклыкны булдырырга. Хушуклыкны булдырыр өчен күп нәрсә кирәк инде, конечно. Күп нәрсә эшләргә кирәк. Беренче Аллаһтан дуга сорарга кирәк. Чтобы Аллаһ та ярдәм итсен намаз эчендә безнең сосредоточенность менә бу хушуклык күбрәк булсын дим инде. Яндары намазга заранее әзерләнергә кирәк. Тахарат алганда, мәсәлән, уже нужно Аллаһ турында уйлый башларга. Тахарат алганда да без бит инде дөнья турында уйлыйбыз. Уйыбызның фикер белән уже Аллаһ турында уйларга кирәк, тырышырга кирәк. Мәчеткә киләбез, адым сайын безгә савап языла, уже Аллаһ турында уйларга кирәк, зикр тәсбихлар әйтеп килергә кирәк. Монда без килдек теге Украина турында сөйләшергә түгел, без сөйләшәбез Аллаһ турында. Политика сөйләшергә түгел, Аллаһ турында сөйләшергә кирәк, күбрәк. Безнең болай да дөнья белән тулган тегенә политика, монда политика, тегенә Украина, монда уже әзрәк кирәк теге андый нәрсәне юл итәргә инде. Без Аллаһ турында сөйләшәбез, ахират турында сөйләшәбез, намаз турында сөйләшәбез. Менә онытылырга кирәк әзрәк. Ул безнең йөрәккә күпмедер булса да ләззәт бирер иншалла, рәхәтлек бирер. Мухаммад пәйгамбер саллаллаху алейхи әйтә иде, биләргә әйдә азан әйт, намазда ял итик әле дип. Мухаммад пәйгамбер саллаллаху алейхи намазда ял итә иде, дөнья мәшәкатьләреннән, дөнья проблемалардан инде. Без теге тизрәк намаз укып бетерә кирәк безгә. Теге 20-гә укыйбыз, 28 укый башлагач авыр була башлады инде безгә. Теге YouTube'да бер вагаз килгән, шунда бер сөйли. Элекке заманда ничек намаз укыганнар. Мухаммад пәйгамбер саллаллаху вакытында ничек намаз укыганнар таравихларны. Мухаммад пәйгамбер саллаллаху намазын төне буе намаз укып чыкса, аның аяклары шешә иде дигән идеме? Алланы сизми иде. Потому что намазда рәхәтлек. То есть аяклар ара, аяклар шешә на самом деле, да, менә без торабыз бит инде. Но ул рәхәтлек тоя иде. Безгә дә кирәк менә шушы, менә бу безгә как бы тренировка булды инде намаз таравихларда уку. Күбрәк тырышырга кирәк сосредоточенностьны үстәргә намаз эчендә инде. Без бит Аллаһ белән сөйләшәбез, Аллаһ та безне күрә, безне ишетә полностью инде. Только шуның белән теге без Аллаһны гына күрмибез. Аллаһ безне күрә. Яндары менә шушы теге хушуклыкны арттыра торган әйбер намаз эчендәге, ул башка вакытта да дуга кылганда теге йөрәк белән тел бергә булу. Йөрәк белән тел бергә булу. Без Аллаһтан дуга сорыйбыз. Теге кой вакытны бит инде хәзрәтләр теге какой-то шпаргалка укыйлар анда. Но яра бу шпаргалканы укып чыгасың син. Телдә генә. Кешегә матур итеп күрсәтәсең, матур дуга кылдың ди. Аның иштәлегенә сәдәсең моны. Аның иштәлегендә белергә кирәк, без нәрсә без Аллаһтан дуга сорыйбыз. Мәсәлән, Әл-Хамдны укыйбыз, Фатиханы укыгач, нәрсә без Аллаһтан сорыйбыз микән? Кем монда Аль-Фатиха сүрәсенең тәрҗемәсен яктан белә? Белүчеләр бармы? Кулын күтәрәсез? Тәрҗемәсен. Белгән кеше. Бүтән кеше белмиме? Перевод Аль-Фатихи. То есть без бит Аль-Фатиханы укыйбыз, без Аллаһтан нәрсә сорыйбыз микән? Вообще нәрсә укыйбыз микән без Аллаһтан сораганда инде? То есть беренче яртысы килә Аллаһ Тәгаләне мактау. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин, бөтен мактау Аллаһ Тәгаләгә, галәмнәрнең хуҗасына, Раббысына. Biz Аллаһ белән сөйләшәбез, без Аллаһ Тәгаләне теге васфалаев, мактыйбыз. Ар-Рахмани Рахим, милостивый, милосердный дибез, Рахимны шафкатьле Аллаһ Тәгаләне без аны тагын да
биклибез, мактыйбыз. Малик Яумиддин, кыямат көне патшасы. Ягъни кыямат көне ул судный дин дип атала. Без үлгәч, кабердә бераз яшибез, аннары кабердән чыккач, кыямат көне була. Дөнья беткәннән соң безне Аллаһ Тәгалә чыгара. Янда кыямат көне патшасы, судьясы да, патшасы да, хуҗасы да Аллаһ була. И нужно мысленно представлять, Аллаһ кашына без ары бастык кыямат көне дип. Ия көне буду, ия көне сталин, сиңа без табынабыз, синең дә без ярдәм сорыйбыз. Менә без Аллаһ Тәгаләгә уже мөрәҗәгать итәбез, Аллаһтан сорыйбыз. Иһдина сиратал мустақим, без Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, иһдина сиратал мустақим. Иһдина сиратал мустақим, без Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз хидаят. Хидаят сорыйбыз. Нәрсә хидаят? Аллаһның юлы. Аллаһ юлы. Аллаһ юлы. Или руководство дип аталар. Аллаһ юлын сорыйбыз. Нәрсә руководство, нәрсә хидаят? Ул монда керә Коръән. Аллаһ Тәгаләнең юлы. Менә бу Коръән. Аллаһ Тәгаләнең сүзләре. Biz Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, чтобы Аллаһ Тәгалә безнең Коръән юлы белән алып барсын. Чтобы пәйгамбәрләр юлы белән алып барсын. Шаһидлар юлы белән алып барсын. Изгеләр юлы белән алып барсын. Без Аллаһтан дуа сорыйбыз шундай. Менә бу хидаят атала. Самый важный дуа, и мухим дуа. Аннан да важный дуа юк. Шушы хидаят белән biz bu dünyada бәхетле булабыз. Бәхетле булабыз. Теге dünyada җәннәткә керәбез, иншалла. Җәннәткә керәбез. Бу dünyada biz бәхетле булабыз. Менә бу Коръән белән ул безгә була инструкция. Бу инструкция. Менә телефонның бар инструкциясе, машинаның бар инструкциясе. Бу Аллаһ Тәгалә безгә тән бирде, җан бирде. Менә Аллаһ Тәгалә безгә куша, прочти, пожалуйста, менә бу китапны и шул буенча яшә ди. Без әйтәбез, юк, кирәк түгел, мин үзем я по-своему хочу жить. Но анда нәрсә килеп чыга, карыйсың, берсе аракага биргән, берсе наркоман, берсе бауга менгән. Менә Аллаһ Тәгаләнең теге руководство буенча кулланмагач, шулай килеп чыга. Әгәр дә телефонны, мәсәлән, инструкция буенча кулланмасаң, ватыла бит. Машинаны, мәсәлән, анда язылган 92 бензин, 97, 95 бензин инде. Соляра салмыйбыз бит инде анда. Или соляра язылган икән, бензинны салмыйбыз. Аллаһ Тәгалә монда Коръәндә әйткән, намаз укы, бәхетле булырсың ди. Ураза тот, бәхетле булырсың ди. Бүтән нәрсә хәләл. Бүтән ашау хәләл. Ну просто хәбәргә генә эчмә дип әйтәм, исерткеч эчмә ди. Дуңгыз ашама дип әйтәм инде. Утыш уйнар уйнама ди. Бәхетле булырсың ди. Менә шушы утыш уйнар буенча да теге бер мисал искә төште. Бу утыш уйнар ничек була урысча оныттым. Азартный игры. Бер ничә дистә ел элек бер хәзрәт вагаз сөйләгән иде. Ул сөйли, что Кул Шариф мәчеткә бер ана кешесе ди, үзенең баласы дигәнне инде теге зур, инде аның теге 20 яшьлек җылап керде ди. Видим дуа сорарга микән инде, нәрсәгә кергән инде, сөйләп үтте ди, аның буенча инде. Менә шушы аның малае тимер җыйган инде авылда. Бер грузовик. Аны белән бергә тоже аны иптәше балар барганда сдавать иткәннәр Казанга инде, авылдан чыгарып инде. 3000 дип әйтә, ул вакытта теге акча кыйбатрак иде. Иманың дусты әйткән, теге бу акчаны бит можно увеличить. Ничек дип әйткән, теге белмәй әле. Әнә теге игровой автоматы бар, әйдә шунда барыйк. Барганнар шунда. Анда кергәннәр помещениене инде. 3000 иткәннәр. Раз 60 мең чыкты. Тегесе глаза загорелись, и тегендә бит инде охрана ири теге
Акчаны җибәрәсе килми бит инде шуларда 60 меңне. Теге охранник килде дә, мин сезгә күрсәтәм ди, ничек 1 миллион акча эшләргә ди. Кертте шунда акчаны ди, кертәләр, карас 0 чыкты ди. Теге охранник әйтә, мин сезгә шушы акчаны кире кайтарырга юлны күрсәтәм ди. Әнә тегендә банк бар ди, барыгыз ди, алыгыз ди шунда ди, теге кредит. Кредитны алды ди, әле аны ничә процент әле анасына алды ди. Тоже ничәдер мең тыктылар, анда тоже бер истә түгел инде. И бу кредитта килеп чыкты. Хәзер нишләргә белмиләр моны. Әссәламу алейкум. Так, онда бардымы? Менә моның нәтиҗәсе эш уенның менә шулай килеп чыга. Аллаһ Тәгаләнең теге әмере үтәмәсәң, хәмер буенча без беләбез. Менә минем теге туган яклар Поляна инде, и Туйынбаш авылы, әни шуннан инде. Мин еще истә 80нче елларда ул вакытта бит динсез самый вакыты. Динсез вакыты, дин юк. Дип әйтәбез. Анда теге армияга озаталар, брашка куялар. Ул вакытта еще сухой законда вводить иткәннәр бу. И шундый гадәт кергән ди теге бер-берсенә теге бүген берсе брашка куя, икенчесе күрше, икенче анда шулай китте, шәләр. Мен абый әйтә күрәм ди, берсе үлеп китте ди, икенчесе үлеп китте ди. Бүген көндә Туйынбаш авылда һәм дингә баскан. 70 белән 100 арасы примерно менә таравихка йөри, җомга йөри. Хәмер сатылам юк, менә анда хәзер эчкән кеше күренми. Менә бит теге диннең тотуның нинди нәтиҗәгә ирешергә була. Динсезлек сәбәпле нинди теге түбәчелеккә төшәргә була. Гомар бин Хаттаб мусламанның җитәкчесе элекке заманда яшәгән шундый сүзләр әйткән. Аллаһ Тәгалә ди, мусламаннарны Коръән белән күтәрде ди. И Аллаһ Тәгалә может Коръән белән кешене мусламаннарны унизит дип әйтә. Кем Коръән буенча яши, Аллаһ Тәгаләнең дәрәҗәсен күтәрә. Кем Коръәнне ташлый ди, Аллаһ Тәгаләне унижать итә ди. Карибыз Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху вакытында аны тарихны карасаң, теге гараплар ул заманында дикискә төшкәннәр юк. Бик түбән төшкәннәр юк. Бүген көндә теге аборлар бар бит инде. Ул вакытта аборлар урынына теге бала тугач, прямо живой закапывать иткәннәр. Шундый дикий заманнар булган иде. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху килде, шушы нәрсәләрне бетерде, дин белән инде цивилизация өскә менеп китте, культура өскә менеп китте. Теге вооружение дип әйтәбез, моментом өскә менеп китте. Шит анда дәүләтләр бар иде, теге анда Римская империя бар иде, анда көчле иде, ул вакытта перслар көчле иде. Иң көчле дәүләтләр иде. Мусламаннар көчне җыеп, сугыш белән килеп, тегеләр инде бергә кушылып, мусламаннар җиңә алмадылар. Әлеге вакытта гараплар белән никто не считался вообще. Менә теге вооружение көчлеменде, теге цивилизация көчлеменде. И мусламаннар 300 ел Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху вафат булганнан соң әле науканы өскә тоттылар, бик өскә менде наука. Аны истә түгел инде, аны әйтәләр, менә аппарат бар бит әле, медицинский теге тыный торганы димме? Шул араплардан килгән дип әйтәләр. Андары теге ученыйлар бар, которые бик теге файда китерләр дөньяга инде. Механические часы тоже араплардан барлыкка килгән, тоже ул заманнан килә инде. Бүген көндә мусламаннар цивилизация юк, Европада цивилизация ни сәбәпле шулай? Берсе әйтте, Европада бардым ди, исламны күрдем ди, но мусламаннарны күрмәдем ди. Мусламан дәүләтенә бардым ди, мусламаннарны күрдем ди, но исламны күрмәдем ди. Потому что мусламаннар бүген көндә яшиләр традиционно. Агнамыш яши. То есть менә Әби бабай безнең мусламан, мин дә мусламан. Нашла традиционно, теге неосознанно. То есть динне тоталар неосознанно. Эшесе җитсе карары, это неосознанно все. Это все неосознанно икеле. А осознанно булу, менә бу Коръәнне укып, аңлап, то что Аллаһ бар, Аллаһ теге дөньяда җавап бирәсе бар, намаз укыйсы бар, ураза тотасы бар. Кешене рәнҗетергә ярамый. Менә бу осознанно була инде. Намазга баса ул осознанно.
Ул хатагана файдасы булачак динне тотуның. Ә когда килә контрадикционно, аның файдасы юк. Файдасы була кайчан кеше осознанно дингә кереп, менә шушы динне тота башлый, иншаллах. Ул хатагана Аллаһ Тәгалә аңар тормышына бәрәкәтен бирә, иншаллах. Аны бар булмы, иншаллах. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Фаттара сваиман кана лаху мислу аҗрики гайру аннаху ла янқусу мин аҗри сваими шайъун." Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте: "Кемдә кем ураза тотучының авызын ачтыра, аңа шул ук әҗер була" ди. То есть бер кешене авызын ачтырды икән, финик бирдеме анда, су бирдеме, аңар ураза тотканның әҗере була. Менә 2 ел элек Саудовская Аравия булдык, анда гумрга. Машиналар киләләр, мәсәлән. Раз какой-то джип анда тәрәзә ачыла, пәрәнҗәдән хатын-кыз. Раз финик тоттыра, раз су тоттыра, мәсәлән. Тегендә полицейскийлар теге раздавать бирәләр сәне инде. Теге берсе даже шулай российский бер менталитет безнең бит инде. Берсе әйтте, тегендә менты еду раздают дип. Шкырдар. Полицейскийлар ана бергә теге намаз укыйлар, бергә басалар шулай. Янда тоже теге иминлек тынычлык, Аллаһ та Коръәндә әйтә бит, Мәккә шәһәре ул тыныч имин шәһәр диде. Хәтта Ибраһим пәйгамбәр дә Мәккә шәһәре өчен дуа кылды. Имин шәһәр булсын дип, Аллаһ та ризыкны бирсен дип инде. Миллион халык җыела, менә күптән түгел 23 Рамазанның 3 миллион халык булган. Теге Кәбатулла тирәли. Это 2 Казан. Казанда теге ничәдер ел элек булды бит әле теге универсиада. Ничәдер 100, несколько сот тысяч кеше килде. И то на полицейскийны курган куйганнар иде. А монда полицейскийлар бар, но андый постоянно түгел, курган түгел. Мен анда күрмәдем, что кемнедер исерекне анда теге алып киттеләр, кемнер кыйнадылармы, нәрсәме анда, андый нәрсә юк. Потому что ол шәһәр имин шәһәре. Менә дин, как бы сказать, то, что дин кешенең культурасын күтәрә, цивилизациясын күтәрә. Кем динне ташлый икән, аның культурасы да, цивилизациясы да төшеп китә. Менә бу әҗер буенча әйтәсе килә, то, что менә хәмдә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтләре яссын, кем менә авыз ачтыра. Зур өлеш кертәсез. Бик зур өлеш кертәсез. Беренчедән, менә 20-30 кеше анда ифтар кылалар икән. Сезгә шушы ураза тотучының савабы сезгә язылыр. Менә бу савап, менә бу кабергә кергәч кирәк булачак. Кыямәт көне кирәк булачак бу. Потому что кабергә кергәч анда валюта үзгәрә. Анда уже рубли, доллары не действуют. Анда только действует менә бу саваплар. Менә ураза тотучының авызы ачтыру күп. И плюс монда кеше җыела. Монда вагаз сөйләнә. Siz получается сәбәпче буласыз, шушы дәреснең үткәрүенең сәбәпче буласыз. И шушы дәреснең савабы да сезгә языла иншаллах. Менә бу елны алхамдулилlah 24 ифтар. То есть 22 үтте, менә бу 23-се, 24-се, но ул мин теге иләр белән саныйм инде. Илләрдә 5 булды, башкача монда мәчеттә инде иншаллах. И менә бу ифтарларның файдасы күп. Монда ураза тотуның файдасы күп. Рамазан аеның тоже файдасы күп. Аны галимнар әйтәләр, ураза тотуның 3 файда дип әйтәләр. Беренчесе рухи файда. Рухи файда монда сабырлык тәрбияләнә. Монда Аллаһ Тәгалә каршында мәхәббәт арта, Аллаһ Тәгаләне күбрәк ярата башлыйсың, динне күбрәк ярата башлыйсың. Әҗерне өмет итәсең. Андары иҗтимагый файда бар, социаль файда бар. Социаль иҗтимагый файда нинди ул? Мусламаннар монда мәчеткә килеп ифтар үткәрәләр. Мусламаннар арасында бердәмлек арта, мусламаннар арасында татулык арта. Бер-берсенә Аллаһ ризалыгы өчен мәхәббәт арта. Уйлап карагыз, бер ай буе шулай. Бер ай буе бит инде. Ул бит тәэсир ителә, монда это воздействие на каждого мусульманина оказывает сильное. Мусламаннар арасында мәхәббәт арта, бер-берсен ярата башлыйлар. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, мусламаннар аларды бер тәнгә шаган ди. То есть как один организм. Тәндә бер агза авырса ди, что получается, теге медиклар монда бар. Температура менә ди, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте.
һәм бессонница башлана. Нәкъ мусламаннар бер-берсе белән ярату белән, мәхәббәте белән Аллаһ ризалыгы өчен шундый булырга тиеш ди. То есть бер мусламан мәсәлән бер ни авырлык килде, бәла каза килде икән. Бөтен мусламаннар теге бер тән кебек, теге бессонница кебек должны аңар булышырга. Менә ул вакытта Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен бирә иншаллах. Андары Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, мусламаннар алар ди, как бер бина кебек ди. Теге здание. Кирпич бер-берсен так поддерживать итә. Мусламаннар да нәкъ шулай бер-берсен шулай поддерживать итәргә кирәк. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйтте. Бу братство буенча это аерым тема, конечно, әзрәк кына затрагать итәм. Братство буенча Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям вакытында сахабаларны шул хәлдә көчле тәрбияләгән, тәрбия биргән. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям әйтте бит: "Желай другому, да и то, чего себе желаешь", дигән. То есть желай другому, имеется в виду монда хөсетлек, безнең булырга тиеш түгел мусламан карата. Хөсетлек, зависимлек. И Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям вакытында, мәсәлән, как-то алар сахабалар бер вакыт берничә төркем, то ли сугыштан соң, то ли сугыш булган микән әйтә алмыйм инде. Оказались в пустыне инде. Вообще ашаулары да беткән, сулары да беткән, эссе. И монда бер бутылка су бар. Анда целый ничә рикша булгандыр, белмим инде. Берсенә мә су ич дип әйтәләр. Тегесе әйтә, юк, тегенә бир дип. Бу уже үлем хәлендә. Безне чагыштырып булмый монда теге әзгәнә теге ашау безне лишә дисәләр, без инде теге кычкыра башлыйбыз. Андары икенчесенә бирделәр, юк, мин мохтаҗ түгел ди шуга ди, бар, тегенә бир ди. Карыйлар ди, берсе үлеп китте, икенчесе үлеп китте. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям аларны шул хәлдә көчле тәрбияләгән, теге братствода, что алар Аллаһ ризалыгы өчен үзеңә карата братны теге диндәге булган күбрәк яраткан. Шунча Аллаһ Тәгалә аларга көч кудрәт бирде. Шушы братство аркылы аларны шундый великий цивилизация булган Римская империя җиңә алмадылар. Теге Сириядә карасам, Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям тормышын да изучать итсәм, бер сугыш була. Мусламаннар 3000 була. Тегендә 100 000 Римская империядан килә, Персидская империя 100 000 кушыла. Монда сугыш башлана. Бер атна буе сугыш бара, беркемне җиңә алмый. Андары гына теге Халид бин Валид теге знамя күчә. Ул инде теге бик көчле полководец була. Хитрит итеп, алар китәләр инде аннан. И кайталар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям дигәндә. И тегеләр 200 000 халык моның преследуйтеры куркалар, то что алар ловушка моны итә дип теге. Менә 3000 халыкны 200 000 җиңә алмады. Потому что аларның арасында братство булды. Менә безнең динебез менә шундый теге өйрәтә. Әгәр дә без менә шушы инструкциясен укысак, шул буенча яшәсәк, без ике дөньяда бәхетле булабыз иншаллах. Вакыты ничә калды? Ярашым белән булдымы? Субханакалла бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.